Luqman aleyhisselam өзінің ұлына вағаз қылған вақытта аңлатып жіберді. Сен бұл дүнияда ниндегі болса бір изгі ішін ішлемесең, мисқалы хаббә, хәтті бір тузан рәушіндегіне өтесең де, болсын ол көклерде яки жерлерге, жерінің қойнында біл, Алла Субханаху білуші, һәм де аңар әжір сауабын беруші дей. Әжір сауабын беруші. Яғни ол иреті әжір сауабын көтерге Аллахтан. Хәтті ол бәләкей генә болса да тузан рәушінде. Luqman aleyhisselam улына иреткән: «Я бунайя, я улым, улыкайым, ақимис сала, намазыңны онытма». Ни сәбәптән? Намазның мөһимлеге зур. Чөнки намаз ул җәмәгать тәһарәт алып басып уку гына түгел, кешенең ул чисталыгы, күңелендә дә, тәнендә дә, һәм дә шулай ук вакытның намазны әле җомгасы бар бит. Җомгасы бар, кайчан без җыелышып җәмгыятьтә булабыз һәм дә мәчетләргә вәгазен алабыз. Үзебезне халык арасында сизәбез. Күпме хәзерге вакытта яшьләребез җәмәгать үзен ялгыз итеп хис итә. Дусларсыз, кардәшләрсез. Җәмәгать шушы намаз ул фақат Аллаһ каршында гына бастырмый, безне җәмгыять, мусульманнар җәмгыятенә бер тоташтырып куя. Һәм дә үзебезнең балабызны 12, 13, 14 яшьлек балабызны иретергә тиеш без шушы җомга намазларында. Гаетләребезгә килеп күрсеннәр. Алар кем белән яшиләр? Нинди җәмгыятьтә булалар? Кемнең өммәтендә булалар? Әлбәттә, мусульманнардан, үзенең кардәшләреннән алар фақат изге генә эшкә өйрәнәчәкләр иншаллаһу тааля. Һәм дә дәвам итә: «Ваъмур бил маъруф ва нһа анил мункар васбир ала ма асабак инна залика мин азмил умур». Әгәр дә син әшәкелек күрсәң, син аны ничек тә булса яхшылыкка үзгәртергә тырыш дип әйтеп куя. Шушы юлларда син күрерсең кыенлыкларга, алар сабыр бул. Чыннакта шушы эшләр алар Аллаһ каршында зур дәрәҗәдә бәяләнәчәк дип Луqman алейһиссалам үзенең улына өйрәтеп җибәрә. Кадерле җәмәгать, без үзебезгә сорау бирергә тиешбез. Балабызга без яхшылык белән яманлыкны өйрәтәбезме, юкмы? Аллаһ белән элемтәне тотуны без өйрәтәбезме, юкмы? Әти-әнинең хакын biz аларга искә төшерәбезме, юкмы? Нинди хезмәтне күрсәтте анабыз, нинди хезмәтне күрсәтә атабыз, әбиебез, бабабыз, балага без аны өйрәтәбезме, юкмы? Үзебезгә сорау бирергә кирәк. Чөнки балага аңлатырга кирәк, мәгълүматны бирергә кирәк. Һәм дә иң яхшы кешеләр булып тора шушы яктан аңлату ягындан иң якын кешеләр ул әти һәм әни, әби һәм бабай. Нихәтлек ул күркәм булачак ана, атаның дәрәҗәсен балага танытса. Нихәтлек күркәм булачак әгәр дә әти, әнинең дәрәҗәсен аңлатса. Шул ук вакытта нихәтлек күркәм булачак әби бабайларыбыз әти-әнинең хөрмәтен өйрәтсәләр иншаллаһу тааля. Һәм дә әти-әниләр әби бабаларның, кардәшләребезнең, дусларыбызның, күршеләребезнең хакларын өйрәтсәләр. Җәмәгать, бу мәсьәләгә балабызны biz өйрәтергә тиеш иншалла. Киләчәктә балабыз тайпылып китмәсен өчен. Шул ук вакытта әгәр дә алар урамда, сыйныфында, эшендә гынах күрсәләр, җинаят күрсәләр, аңар алар ваимсыз, ягъни гафил булып калырга тиеш түгелләр. Чөнки ул бүген читтә, иртәгә синең өеңдә булырга мөмкин. Әгәр дә кемдә булса җинаят, мыскыл эшләсә урамда, без аны ничек тә булса туктатырга тиешбез. Нинди булса бер чараларын күрергә тиешбез. Көч белән түгел, бәлки сүзе дә файдасы булмас, ләкин дә нинди булса бер юллары белән.